Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Рамазан айларыбыз мөбарәк булсын. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә: "Иза дахала Рамазан, футихат абвабул джанна ва гуликат абвабун нар ва сулсилатиш шаятин." Ягъни Рамазан ае кергәндә җәннәт капкалары ачыла, җәһәннәм таму капкалары ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә дип әйтә. Башка бер хадистә: "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama мин замбих." Ман сама Рамадан, кем Рамазан аенда уразада булса, ураза тотса, иман белән бергә, ва ихтисабан, һәм Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama мин замбих, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Башка бер риваятта: "Ман кама Рамаданан", ягъни кем Рамазанны гыйбадәттә үткәрсә, ягъни таравихлар укып гыйбадәттә булса, аның да барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтәләр. Иншаллах, Гаит көнендә шип-чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен. Аллаһ субханаһу ва тааля тотачак уразаларыбызны, биреләчәк фитр садакаларыбызны кабул итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.